Her яңа елның башында ук без гаиләбез белән янәдән күркәм бәйрәмне билгеләп үтәргә җыелабыз. Ә быелгысы аның тагын да күркәмрәк, матуррак бәйрәм булачак. Биккыл авылында туып үсеп, шунда гомер итүче якын кешебез Закирова Фаилә Фәрит кызы 15 гыйнварда туган көнен матур юбилеен билгеләп үтәчәк. Аңа 40 яшь тула. Фаиләбез безнең гаиләбезгә 2006 елда килен булып төшсә дә, без аны үз кызыбыз, сеңлебез итеп кабул иттек. Ә энебез Ленарга ул тугры тормыш иптәше, киңәшче, ярдәмче булып, матур гына яшәп гомер итәләр. Үзләренең мәхәббәт җимешләрен ике кызны үстерәләр, дөрес итеп тәрбия бирәләр. Кызлары Диана белән Динара да үзләре кебек сабыр, тыйнак, ярдәмчелләр. Бүген алар төп йортта әти-әниебез белән бергәләп тату, һәр кемгә үрнәк гаилә булып яшиләр. Фаиләбез һәр вакыт ачык йөзле, киң күңелле, уңган хуҗабикә буларак, һәр беребезне кылач җәеп каршы ала. Сый-хөрмәт күрсәтеп озатып кала. Олы яшьтә булган әти-әниебезгә дә Фаилә белән Ленар игътибарлы, игелекле, ихтирам итеп яшиләр. Без читтә яшәүче кызлар аларга бары тик олы рәхмәтебезне җиткерәбез һәм парлы бәхет телибез. Фаиләбез безнең 4нче кызыбыз, бер кайчанда авыр сүз әйтмәде, һәр вакыт җылы итеп әти-әни дип дәшә, ихтирамлы, йомшак күңелле бала ул, һәр бер эшнең җаен белеп эшли, кызларны да шуңа өйрәтә. Киләчәктә дә бәхетле тормышта шулай бергәләп, исәнлек белән яшәргә насыйп булсын дип теләк белдерәләр өйдәге өлкәннәр. Ә мин аның тормыш иптәше Ленар бүген аңа бары тик олы рәхмәтле. Миңа шундый бәхетле тормыш бүләк итүенә, кызларыбыз өчен рәхмәтле мин сиңа бүген. Һәм бар дөньяга аваз салып, шигырь юлларын әйтеп узасым килә. Атлыйбыз икәү бергә, янымнан тиңем бара. Тормыш юлы безне шулай бәхеткә алып бара. Безнең бәхетебез кителмәсен. Түгәрәк дөньябызда, тигезлектә, исәнлектә, бәхет диңгезендә йөзик без, кадерле. Әниебез, син безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, газиз, уңган, матур, күркәм кешебез. Син иң яхшы әни, без сине бик яратабыз. Хөрмәтле тормыш иптәшем, әниебез, кызыбыз, сеңлебез, сине бүгенге юбилеең белән тәбрик итәбез. Парлы дөнья рәхәтләре, исәнлек, бәхет, шатлык, кадерле кеше булып, якыннарыңның хөрмәтен тоеп, игелекләрен күреп яшәргә язсын. Кытлы булсын туган көннәрең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Кыш айының саф җилләре сиңа бәхет, шатлык кына китерсен. Бәхеткәең охшаш булсын иде яңа яуган ап-ак карларга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә туган көнең белән котларга. Бергәләшеп әле бик күп тапкыр үткәрербез туган көннәрне. 40 кына түгел, 60-70-не дә, 80-90-ны, хәтта 100-не дә. Шун йөрәктән котлаубыз җыр булып сиңа барсын. Бүгенге бәйрәм гомергә истәлек булып калсын. Иң изге теләкләр белән әти-әниең Вәзир Мөнҗия, тормыш иптәшең Ленар, кызларың Диана, Динара, апаларың һәм аларның гаиләләре. Beyremin Bәхет тілеп бүләк итәм Валсу гүлләр бәйләмен Валсу гүлләр бәйләмен Үтсін елларың, үтсіннәр Назлап сине җилләр исіннәр Елларның ашы сагышы Урап үтсінәр Үтсін елларың, үтсінәр Назлап сине җилләр исіннәр Елларның
katibe nurlarım. Gelecekte senin her şah balkıp dursun yolları, balkıp dursun yolları. Ötsün yılların, ötsünler, nazlap seni jiller iyisinler. Yıllarımın aşı sarışı seni urap ötsünler. Ötsün yılların, ötsünler, nazlap seni jiller iyisinler. Yıllarımın aşı sarışı seni urap ötsünler, seni urap ötsünler.